Язмышларны күктә Аллаһ яза. Ә менә җирдәге язмышларны язучы илаһи затларны без әдипләр дибез. Бүген безнең кунагыбыз әнә шундый илаһи затларның берсе. Инде менә 40 ел дәвамында татар халкын, әдәбиятын матур-матур әсәрләр белән баетып торучы әдип белән әңгәмәне тыңларга без сезне үзебезнең янга чакырабыз. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның һәм РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, дистәләгән әсәрләр авторы, танылган язучы Мәдинә ханым Маликова. Исәмсез, Мәдинә ханым? Исәмсез. Менә беренче сүзем, менә шул тапшыруны башлаганда да әйттем бит инде, язмышлар язу дип әйтү. Менә шул язмышларны сез кайлардан аласыз? Алар бөтенсә уйдырмамы, яисә аларның прототиплары бармы, каян килә ул? Төнлә искә төшәдә сикереп торып язасызмы? Дистәләгән роман, 10 романыгыз гына бар. Бу бит инде шактый күп, зур хезмәт. Мин үзем гаҗәпләнәм, ничек яза алдым икән дип. Чөнки гомерем буе яшәдем, семьям булды, бөтен балалар үсте, мәшәкатьләре бөтенесе минем үскә төште. Татар хатын кызына тиешле юк төште ул минем өстенә. Минем шул мәшәкатьләр арасында шул әсәрләр язылган. Мин хәзер гаҗәпләнәм, ничек язылды икән дип. Ләкин менә әсәрнең тууы, аның башлангычы хистән башлана. Менә нәрсәдер сине дулкынландыра, тетрәндерә, уйландыра, гел башыңнан чыкмый, гашык булган кебек буласың. Ничек гашык буласың? Менә бер егеткә әйтик. Гел шуны уйлап йөрисең, әсәрне дә гел шуны уйлап йөрисең. Эшкә барсаң да, өйгә кайтсаң да, нинди генә мәшәкатьләр булса да, ул башыңнан чыкмый. Шул образ инде, аның язмышы. Менә шулай, шул. Нинди язмышлар языла? Әлбәттә бер нәрсәне дә күктән алып, нәрсәдер уйлап чыгарып язып булмый. Аның кирәге дә юк. Тормыш бик бай бит. Тормышта кешеләр дә, вакыйгалар да бик күп. Нәрсә дип әйтим, язмышларның төрлесе бар, тетрәндерлек хәлләр булып тора. Аны нәрсәгә уйлап чыгарырга? Аны уйлап чыгару мөмкин дә түгел. Тормыштан да, менә кешеләр язмышыннан да әйбәтрәкне, үтемлерәкне син уйлап чыгара алмыйсың барыбер. Шуңа күрә минем бөтен әсәрләрем әлбәттә тормыштан алып язылган. Алар үзем күргәннәр, үзем кичергәннәр, үземнең башымнан узганнар. Ләкин кемнәрнеңдер башыннан узган, мин аны белеп торганмын, күзәтеп торганмын, яки ул миңа аны үзе шулай үтемле итеп сөйләгән әдәби әсәр кебек. Менә шулардан туа әсәр. Аның бөтен хикмәте шунда, тормышта вакыйгалар, алар салмак бара. Менә син тормыштагы шәнәк шулай язсаң, ул кызык булмый. Әсәрдә алар менә ничектер нәрсә дип әйтим инде, тормышның коймагы кебек ул. Динамика булырга тиеш. Ул хәрәкәт анда булырга тиеш, күчеш булырга тиеш. Син мәсәлән тормыштагы язылган булса, син нитә алмыйсың, кызыксындыра алмыйсың, беркемгә дә кызык түгел ул. Ул әйтик, менә эшкә барган, эштә кайткан, баласын караган, менә шундый нәрсәләрдән тора инде күпчелек тормышның мәшәкатьләре. Монда иң кызыклысын, теге иң үтемлесен, иң тетрәндергәнен менә сойлап алырга кирәк вакыйгаларны. Һәм аларны менә шулай әйтәмиш, менә тормышның коймагы кебек итеп, буе итеп бирергә кирәк. Әйе. Менә укучыларыгыздан сез канәгать, менә сез әле тапшыру башланганчы да без сезнең белән сөйләшеп алдык. Татар халкы китап укырга яратасыз дисез. Менә мин күпме әңгәмәләшкәнем бар язучылар белән. Киресенчә фикер ишетәм. Бездә китап укымыйлар дип әйтәләр. Сез киресенчә китапны укыйлар дип әйтәсез. Каян чыкканнар бу күзәтүләрме ул? Нишләп андый нәтиҗә ясадыгыз? Укучыларым күп. Мин даими менә ул сүзләрне ишетеп торам. Моны әйтеп торырга кирәкми дә, чөнки кибеттән китапны сатып алалар икән. Укыйлар дигән сүз бит инде. Минем китапларым сатыла кибеттә. Кибеттә менә шушы заманда татарлар, татар халкы дип әйтергә кирәк. Китап сатып ала, беләсезме? Китап сатып авыр заман килде бит инде дип әйтәләр, үзе зарланалар. Бияләр күтәрелә бара.
Товарын төрлесен алырга кыйынлаша, эш хакы җитми. Менә күпчелек бит эш хакына яши. Менә шул эш хакыннан ул китапны сатып алырга акчасын бүлеп бирә. Беләсезме? Китаплар кыйбатланды бит хәзер. Аларның бәяләре бик артты. Шулай булуга карамастан китапны сатып алалар. Мин гаҗәпләнәм, ничек мин әйтәм, бу халык шулай итеп китап укый икән дип. Сатып алып укый бит үз акчасына. Шундый аны китапханәләренә дә йөриләр, әлбәттә. Әлбәттә, бу чыннан да бүгенге бигрәк тә гаджетлар, телевизор, телефоннар бит инде бөтенесенең кулында. Китап уку ул сирәк күренешләрнең берсе дисәң дә була. Ләкин менә сез әйткәч, инде сатыла, укыйлар дигәч, күңелгә бар ниндидер бер җылы йөгерә. Китап укыйлар икән дигән. Менә Сез үзегезнең иң беренче китабыгызны хәтерлисезме? Менә беренче китапны алып килдем. Килдегезме? Күрсәтегез әле. Менә юлдашлар дип торган Юлдашлар дип аталган китап ул менә. Кичкенә бу китап дип әйтсәм дә брошюра 67-нче елны чыккан. Әйе. Менә мин китапны ачу белән иншалла баскычлары дип язылган. Сез үзегез Сарманнан, шулай бит? Әйе. Әйдәгез әле шул бала чактан ук башлыйк әле. Гаиләдә ничә бала идегез? Әти-әниләрегез кемнәр иде сезнең? Мин үзем сугышка кадәр туганмын бит инде. Сугыш башланганда миңа 6 яшь булган. Әткәйне сугышка алдылар инде. Ул 4 ел фронтта булды. 44-нче елны аны ул яраланган бик каты, яраларын төзәтергә дип, аны кайтарып җибәрделәр. Менә әткәй безнең 44-нче елны нидән кайтты, сугыштан кайтты. Аннары инде башка балалар туды, тагын 4 тудылар. Менә шундый гадәти авылдагы семья. Нигез гади колхозчы дип яисә башка кемнәр ясый? Гади колхозчы дип ул гади әйтәм инде мин аны, чөнки ул чыннан да шулай гади колхозчы исәбендә йөрде, ләкин ул бик талантлы иде минем әнкәем. Миңа ул менә бик күп нәрсә бирде ул. Миңа әткәй сугышта чакта бигрәк тә үзенең кочагында ятып, ул миңа бик күп даалар өйрәтте. Тукай шигырьләрен бик күп белә иде. Ул абыстайда укыган карчык иде. Ул әлбәттә инде ул гарәп шрифтын белә дә белә, сүздә юк. Бик белемле иде ул. Аннары килеп инде ул чор кешеләре өчен бик авыр булды бит. Аннары латин шрифтына күчтеләр, аннан бер тиз арада рус шрифтына күчтеләр. Бу шрифтларны барсын да үзләштерде ул. Менә әнием шундый кеше иде. Ул мин уйлыйм, ул шагыйрә булыр иде дип. Гел шигырь белән сөйлидер ул. Ул үзенең Агыстайда укыган чагында нидә дәресләрен шигырь белән сөйләп тапшыра торган булган. Вот шундый иде. Ләкин ул замандагы безнең хатын-кызларга бик авыр булды. Нәрсә дип әйтим, аларга мөмкинлекләр булмады. Менә ул безнең хатын-кызларыбызның талантлары ачылмый калган, әлбәттә. Аның булган укыганнары, әлбәттә, укып анда медсестра булганнар, яки укытучылар булганнар. Ләкин тормыш барыбер үз сазлыгына аларны тарткан дияргә кирәк. Әллә ни югары сикерә алмаганнар алар. Сезнең талантыгыз шул әнигездән киләдер? Әнкәйдән килә. Әнкәй миннән талантрак иде. Ул шигырь иде, ул шигырьләр яза торган. Шагыйрә булачак иде ул. Шигырь. Балачак мәктәп еллары шушы авылда үттеме сезнең? 7 еллык мәктәпне мин Мортуштамагында тәмамладым. Анда 7 еллык мәктәп бар иде. Менә нинди авыр елларда да балаларны укытудан туктамадылар бит инде. Татар халкы әдәбият әсәрләренә кызыксынудан туктамый дигән кебек укыту эше барлы, тәрбияләр укытырга тырыштылар. Мин 7 еллык мәктәпне тәмамлагач, Минзәлә педагогия училищесына кердем. Минзәлә педагогия училищесына кердем мин. Бер заман беренче җыелыш biz bu çakta konkurslar bek zor idi, konkurslar ütüp durmadım çünkü avul mektebinden bana maktav gрамотасы berip jiberdiler. Отличница deyip. Мен şu отличница bulgaç men nega egzaminsiz kirdim, imtihansız kirdim. Şunda o училищенің директоры доклад ясый bizga, доклад укый. И ayırıp benim familiyamı әйтә. Менә безгә шундый яңа укучылар килде, шундый
бик әйбәт белем алганнар, бик әзерлекле. Менә мәсәлән, Маликова русча диктант язганбыз инде. Шул диктантта мин 5 алганмын. Менә русча шул хәтле авыл мәктәбеннән килеп, русчаны бик яхшы белә. Русча 5-легә язган дип мине мактап сөйләгән иде. Хаша истә калган иде. Истә калмыш ул гылгажап, чөнки мин бөтенләй русча белмәйдем, мин бит татар авылыннан. Анда минем урыс күргәнем юк. Кайдан килеп, белемне менә русча белемне. Шундай диктантны 5-легә язарлык итеп мине укытучылар өйрәткән бит. Менә бөтен хикмәт шунда. Мине шакката мин ничек итеп алай өйрәтә алдылар икән дип. Хәзер мин дәрескә керәм, рус теле укытучысы, яңа гына институтты бетергән, беренче мәртәбә укыта башлаган, беренче дәресләрдер. Мине чакырып, ул инде кергәч тә әйбәттән башламакчы үзенең дәресен. Мине чакырып чыгара, тактаянны бастырып, миннән сорый. Мин бер нәрсә җавап бирә алмыйм. Бу гаҗәпләнә нишләп? Аннары кіріп, неге класс жетекшісі бар бит инде. Класс жетекшісіне зарланған бу. Ул мине соңга сукмай, үзе дә уктама башлаган гына бит инде. Мине нитә яшь дип әйтә, тәҗрибәсез дип әйтә, мине соңга сукмый җавап бирми дип. Мин әйтә алмыйм. Белмәгәнлектән. Юк, мин укый беләм. Укырга өйрәткәннәр мине тиген нидә. Сөйләшергә өйрәтмәгәннәр. Ул бит уку белән сөйләшү бит икенче. Шуннан соң бер-ирле куйды, бер-икеле куйды. Аннары инде хәзер мине класс җитәкчесе кирип тиргәде бөтен класс алдында. Ни дип, менә без сине хәзер куып чыгарабыз, сиңа кайтып киләсең. Шуннан мин кайттым да bütün derslikне менә әйтәләр бит, ише бирәләр менә фәлән бит укырга. Шу мин шул фәлән битне ятмадым. Хәзер бу мине чыгарып бастыра, 3нче мәртәбә инде мин чыгып бастым да тотындым сөйләргә. Моның күзе, менә күзе шакмак булды дигән әйтәләр бит. Моның чыннан да күзе шакмак булды, шок катты. Bütün хәрефләре үз урынында. Шуннан соң бу мин дәрестән соң калдырды да, син ди менә хәзер ди көн сайын ди бер сәгать минем белән шөгыльләнерсең ди. Һәм әйтәсе моны ди общежитиегә урнаштырырга кирәк, тулай торакка ди, урыс кызлары белән ди яшәсен ди бер бүлмәдә ди. Шунда урысча өйрәттеләрме? Шулай итеп урысча өйрәтте. Мин инде нидән чыккач педучилищены тамамлагач 4 ел укыдым. Мин анда монда инде Казанга килеп рус группасы белән укыдым. Эфирда язмыш тапшыру. Бүген безнең бик тә кызыкланган авара әңгәмәдәшебез, язучы Мәдинә Маликова. Урысча сөйләшергә өйрәнү тарихын сөйли безгә. Менә Казанга килгәч, әлбәттә, бу сезгә бик ярдәм иткәндер, шулай битме? Урысча белү инде ул бит шушы Минзәләдә алган белемнәр, алар бит инде институтка кергә ярдәм итми калмагандыр. Әлбәттә инде. Мин аннары мин студент чакта газеталарга языша башладым. Берсен генә әйткәндә, моңа тәрде мине нәрсә дип әйтә, тамак туймау инде. Ул тамак туймый иде инде. Җитмәүчелек илдә көчле иде. Инде безнең семья бик мине ул хәтле тәэмин итә алмый иде инде. Әткәй авыру иде бит инде инвалид. Нидә соғышта имгәнеп тә кайткан, ширләп тә кайткан. Балалар кечкенә, миңа алардан бик таләп итеп булмый, тамак туймый. Шуннан соң мин бардым, мине җибәрделәр, миңа комсомол комитетыннан җибәрделәр нигә? Менә барасыз, менә нигә Татарстан эшләр дигән газетага, менә Бикжановага дип, мин әйттем, Бикжановага бар, мин җибәрде дип әйтерсең, минем язганны да белми әле бөтенләй. Шуннан Бикжановага бардым, мин Бикжанова әйтә, менә син фәлән нәрсәдер язарга куштың ул миңа. Әгәр дә теләгең булса, менә яз, менә шуны студент тормышымнан. Шуннан соң ул әйткәндә мин язып бирдем инде. Бер заман карасам, бу мәкалә басылып чыккан бит. Шуннан миңа 25 тәңкә, мин ул сумманы бер кашан онтасым юк. 25 тәңкә гонорар бирделәр. Бу гел гаҗәп. Хәзер 25 тәңкә бик күп бит ул, аңа бит
3 сум турайды, 3 теңге турайды студент ашханасында. Төшкі аш. Мұңа бет, 25 теңгеге 3 сум. Отына бүй рахатланып төшкі ашы аласың бит. Бұл бит тамағын тоя деген сөз. Енді мен маңа қазір 2 қоллап ябыштым. Лекен ол шақта Комсомолец Татария газетасы русларнықа бик әйбәт эшлейді ешлер білән. Онда минем белән бір шырда оқыған, университетта оқыған кешеләр соңынан зур журналистлар булдылар. Мен шул яшьләр белән, университет студентлары белән бергә, мин дә кирип шунда илгәштем. Булар яшьләр белән рахатланып эшлиләр, тегеләр бик тырышып йөриләр. Мин дә йөрим, шунда мин дә язам. Бер заманы мине баш редактор, баш түгел инде ул редактор дип атала иде. Редактор чакырып кертте дә миңа грамота бирә. Комсомол өлкә комитетының грамотасын бирә миңа. Мин шаккатым. Шуннан соң минем эшләр әйбәтләнде. Хәзер мин көндез лекцияга йөрим, кич белән лекциядан чыккач мин чабам редакцияга. Үземне суытмадым мин анда көн сайын анда инде. Булар мине өйрәтәләр андагы журналистлар. Менә син булай әйт, менә син тегеләй әйт. Институтны битәмамлыйм бит инде. Хәзер бітірдім, қазір іш сайларға керек. Редакторның мені қоядыр урнаштырасы келе. Шунан бұл жайын тапқа мені шақырып кетірді. Бар әлі сен дейінеге дей. Мен сені ішкі алмайым дей. Мұнда орын жоқ менім дей. Сен дей бар дей Шаян журналына дей. Шаян журналына бар дей, Бақтияровқа дей. Оларға корректор керек дей. Шунан соң мин кірдім инде Бақтияровқа, Бақтияров әйтә, менә син мәкалә язып китердек. Нишләп корректор мәкалә язарга тиеш булгандыр? Уларның бәлки мине бу дөрес язам икән, язам икән дип корректор булырга ярам икән. Чөнки ул 2 телдә эшләгән иде бит журнал. Менә 2 телдә дә язарга кирәк иде. Инде хатасыз язарга кирәк. Язып китердем мин нидер мәкалә, хәтерләмим. Уланы ничектер басып чыгардым икән, юк мин анысын хәтерләмим. Ләкин ул мине эшкә алды. Мин әле институтны тәмамламаган идем ул чакта. Ул булды марттан бирле мин чагында эшли башладым. Без әле чыгарылыш имтиханнарын тапшырмаган идек ул чакта. Шулай итеп мин Казанда журналист булып киттегез. Ул елларны шунсы бар иде, беләсезме? Миңа Мәгариф министрлыгыннан килгән теге безне бит инде эшкә җибәрәләр. Теге юллама бирәләр. Юллама бирәләр, карыйлар. Ни дип кайтсын үзенең сарманына дип кычкыра, бер нинди шаянга да бармый дип кычкыра инде. Карыйлар дигәндә сарманга тарих укытучысы кирәкме? Юк, сарманга кирәкми. Аны шул Бақтияров министрлыкка шалтырды. Сөйләшеп торма син алар белән ди. Нигә министрга шалтыратты да калды Казанда. Менә бит язмыш эше бит инде бу. Язмыш эше инде бу гыйлгаҗап. Менә мин бик бәхетле кеше булдым. Мин шул хәтле бәхетле кеше булдым. Исләрем, акылларым китә ни өчен мондай язмыш бирелде икән миңа ди. Шулаймы? Мин барлык карыйм, минем әбием, минем әнием, аларның тишенә дә кермәгән бит бу. Ничек мин булай итеп, менә ул инде кара дип әйтергә була инде безнең авылны. Инде дөресен генә әйткәндә, крепостнойлар хәлендә яши торган халыктан чыккан кеше, туып шунда үскән кеше каян килеп, андыйлар бар иде, әлбәттә, бер мин генә түгел. Ләкин безнең авылдан бер мин дип әйтергә була инде. Менә шу институтта укыган елларны алганда, ул бит әле яшьлек, ул бит әле йөрәкнең янган чагы. Беренче мәхәббәтегезне кайчан очраттыгыз? Сөйләгез әле шул турыда. Беренче мәхәббәтемне 13 яшымда очраттым.
Җидилек мәктәптә укыганда. Минем Карсулары дигән хикәям бар. Карсулары. Менә хәзер китабым чыга минем. Китапны рәссам шалтыратты. Шылыгына рәсем ясый торган рәссам менә хәзер шалтыратты. Сөйләшеп алдым, чөнки аңа әйтергә кирәк, аны кызган чагы, эшли торган чагы. Менә бу рәсем ничек ясыйм, теге рәсемне ничек ясыйм дип. Менә шунда кабатлап чыга ул хикәя. Аны бик яраттылар. Минем ул хикәя Карсулары минем беренче мәхәббәтем турында. Сез аның белән бергә булдыгызмы? Юк, ул 7 еллык мәктәпне 1 ел алдан тәмамлады. Һәм китеп барды, аның әнисе Чиләбедә яши иде. Ул ничектер шунда киткән инде. Да авылга кайтмаган. Рафисны авылда әнисенә калдырган. Әби үзенең әнисенә, Рафисның әбисенә. Ул әбисендә үсә иде. 7 еллык мәктәпне тәмамлагач, әнисе аны үз янына алды. Ул Чиләбегә китеп барды, минем йөрәкне яндырып. Шуннан соң, инде хикмәт, мин инде шул хәтле көттем инде аны, очрашырбыз дип. Очрашулар булды, ул мине эзләп килде, инде бик күп еллар үткәч. Сөйләсә шул турда бик кызык бит. Кызык дип инде беләсезме нәрсә? Анда язылган ул Карсулары дигән хикәядән ничек итеп, ул киткән бит инде Чиләбегә, мин китеп бардым 7 еллык мәктәпне тәмамлагач, Минзәләгә, аннары китеп бардым Казанга. Безгә очрашулар насыйп булмады дип ул чакта яздым инде. Очрашулар бу хикәя чыккач, басылып чыккач насыйп булды. Алар ул хикәяне укыганнар, яратканнар инде әкәмәт, инде әнисенең инде хәле киткән инде. Бик тә кызык. Бик тә кызык, менә язмышлар чыннан да беркем дә белми алда нәрсә языласын. Сезнең язмышыгыз ничек дәвам итте? Сез бит инде кияүгә чыккансыз, менә үзегез әйттегез. Гаилә, балалар, менә гаилә йөге җилкәгә төште дип әйтәсез. Менә ул йөк булдымы? Яисә яисә ул бәхет булдымы? Ул беләсезме нәрсә дип әйтергә мөмкин? Ул йөк бәхете дә булырга мөмкин бит. Мөмкин, шуңа сорыйм. Бәхетле йөк идеме? Юк, мин нәрсәдер авырлык белән булды ул минем. Мин шул чаянда эшләгәндә, анда кияүгә чыктым, мин чаянда эшли торган, шунда ул хезмәткәренә бергә эшләдек. Ләкин кияүгә чыктым да, менә шул инде бала таптым. Бала тапкач әллә кая сикереп булмый. Ул инде үзеңнең шул корректор эшеңә дә ябышып ятасың. Ул чакта декрет отпускалары бирү дигән нәрсә юк иде. 3 айлык баланы яслегә илтеп тапшырдым. Чөнки караучы юк, миңа ярдәм итүче юк. Бер мин генә түгел, андыйлар бар иде. Сез эшкә чыктыгыз. Мин эшкә чыктык, зарплаталары әз иде, эш хаклары әз түлиләр, яшәп булмый иде. Бу сезнең беренче никахыгыз бит, әйме? Беренче никахым, без аның белән 9 ел яшәдек, аннан аерылыштык инде. Сез яратып кияүгә чыккан идегезме? Аны хәзер әйтеп булмый инде. Булай гына булмагандыр инде дип әйтәсең инде. Менә 13 яшьлек мәхәббәтегезне бит әле хәтерлисез, ансын яраттым дип әйтәсез. Монысын да әйтәсез, әйтеп булмый инде дисез. Шуннан да 13 яшьлек мәхәббәтнең бит аның ни дәвамы булай кайгылы, хәсрәтле, кичерек, авыр кичерешләр белән бәйле булмады. Ул китте дә барды, күздән югалды. Монда күз алдында аерылу хәлләре ул җиңел түгел. Анда ямсызланасың үзеңдә. Иреңдә ямсызлана, ул сиңа әйбәт түгел ул. Нәрсә сәбәп булды сезгә аерылышка? Аның дөресен генә әйткәндә сәбәбен дә әйтсәң дә көлке. Ул чакта пароходлар белән журналистларны анда җибәрәләр иде. Нигә? Бер җибәрделәр, нигә? Мин романтик тормышны белә торган кеше түгел, әллә инде надан ул мәсьәләдә дигәндә. Бөтен тормышны китаплардан, мин китап бик күп укыйдым. Китаплардан укып өйрәнгән кеше идем инде. Безнең дә әни шулай дип әйтәдер. Китап укып кына хыялланып йөрдем инде мин теге бик яшьлек кияүгә чыккач, аңа әйтә торам балалар, китап укып кына хыялланып кияүгә чыгып киттең инде син яшь башың белән дип. Китап уку ул икенче дөньяда яшисең, реаль тормышта түгел, шулай бит? Мин үземдә бер кайсыдыр әсәремдә инде оныттым. Китапны күп укыган кешенең башы аның авышкан була дип. Менә шундый башы авышкан булган инде бер якка.
Әйе, шуна теплоходтан. Менә мин хыялланам инде тигезлим китапча була, иеме. Нигә пароход белән җибәрәләр журналистларны Идел буйлап сәяхәткә. Мин яшь бала белән бит инде, баланы ташлап китеп булмый бит, икәүләп чыгып. Әйтәм инде иремә, син бар сәяхәттә йөреп кайт. Әйе, мин инде калам иде, яра калдым иде. Аннары тагын оештырдылар журналистлар сәяхәт бу юлы Ленинградка теге. Ул чакта Ленинград иде әле. Ленинградка сәяхәт, пароходта журналистлар төркеме белән. Шуннан соң хәзер мин язылдым инде. Бусына син барып кайттың бит инде ди мин аңа. Мин әйтәм, менә мин хәзер мин барам инде дим. Шуннан хәзер монда мин барам дим, ярый, мин язылган. Ул әйтә, бармыйсың ди. Әйе. Менә гаугага китте, ызгышталаш купты, ул мине җибәрмәй. Ул җибәрмәгәч инде мин бармадым. Ну барып булмый, кая барасың? Шуннан бармадым. Шуннан соң аның урынына аерылдым мин моннан. Шуннан да бик күлке булган бит моның сәбәбе. Сәбәбе күлке шул. Шуннан ул чакта ул Советская Татария газетасында эшли иде. Советская Татария газетасының редакторы бик олы кеше иде ул чакта. Газетларның авторитеты зур иде, дәрәҗәсе бик зур иде. Сүзе зур газуалны, алар кайдадыр обкомнарда, зур урыннарда утыралар иде. Бу башын чайкап утыра. Эй, Аллам, икегезне дә җибәргән булыр бер ел. Нишләп аерылырга җиттегез диләрме? Әйе, шуннан соң хәзер миңа квартира бирәләр иде. 2 бүлмәле квартира бирәләр иде. Безнең 1 бүлмәле квартирабыз бар иде. Шуннан соң 2 бүлмәле. Бер көнне ул эштә чакта 2 бүлмәлегә күчтем дә куйдым. Ай, бик үткенлек булгансыз икән, ә? Күчтем дә куйдым, менә шулда гаиләшкән ки, иеме. Шуннан бөтенесе уйланнар, менә без юри эш бүлмәләренә алыр өчен тырышабыз дип. Но алай булып чыкмады, без берләшмәдек аннары. Юллар шул килеш аерылды. Ул калды 1 бүлмәледә, мин күчтем 2 бүлмәлегә. Ай. Менә бит шуның да сәбәбе бик менә уеннан уймак булган инде бу. Бер караганда, әллә язмыш булган алай бит. Без аның белән яшәп бетерә алмас идек. Менә характерлар туры килмәде дигән безнең инде ул. Шулай. Ул характерларын туры килсә, яратып яшәсәң, аңа гына карамыйсың бит инде ул. Аның урынына безнең малай ди, ни булды, бик әйбәт балай үсте. Дөрес Канадага китте ул теге булгаур елларны. Мин аны шахматка өйрәткән идем. Мин шахмат чемпионы идем, ниде институтта. Шахмат, шул балачактан шахматка өйрәттем инде. Ул шул шахмат белән мавыкты. Мин аңа әйтәм, мин әйтәм, ташладым ул шахматны. Мин институтта чакта мин институт чемпионкасы идем бит инде, әйме? Алар мине гомуми җыелышта тиргәделәр. Нитмиләр институтның дәрәҗәсен институтны якламый. Мин беренче тактада уйныйдым. Менә шахмат уйнамый дип мине гаеплиләр. Ә мин инде эшлидем, әйтәм бит, чаянда эшлидем. Шахмат кайгысы юк иде инде миндә. Шуннан соң мин малаема әйтәм, ташла син ул шахмат, ул мин әйтәм, тамак туйдыра торган әйбер түгел, ул һөнәр түгел ул, мин әйтәм. Безгә менә мин әйтәм, нигә мастер спорта Нәҗметдинов бар иде. Атаклы шахматист. Ул безнең редакциягә килеп йөриде иске пәлтәдән. Моның мискиннең җүнне пәлтә алырга акчасы юк иде. Мин карап торам, минем малай институтны тәмамлый, иеме? Институтка керә. Тәмамлый түгел, керә. Турта мәктәпне тәмамлый. Син мин әйтәм, шул Нәҗметдинов кебек иске пәлтә киеп йөрсен. Бер юнле һөнәр ал, мин әйтәм, ташла, мин әйтәм ул шахматны. Юк, ташламыйм. Ташламады. Хәзергә хәтле уйный икән әле һаман. Һөнәр алды. Кайтып йөрим, ничек аралаша? Баштара кайтып йөри, хәзер инде кайта алмый. Менә бит әле ниләр? Юллар ябылды. Карантиннар тигесе булса, семьясы, ние, баласы дигәндәй. Сагынам инде. Инде менә нидән Skype'tan күргәч инде бөтенләй эреп төшәм инде.
Эфирда язмыш тапшыруы безнең әңгәмәдәшебез Мәдинә Маликова. Мәдинә ханым шундый кызык итеп сөйли, тормышның авыр мизгелләрен дә шундый күңелле итеп кенә сөйли. Менә сез беренче никах барып чыкмады, 9 ел яшәдек дисез. Ләкин сез бит икенче тапкыр кияү чыккансыз. Бу никахыгыз миңа калса сезне бәхетле иткән никах, шулаймы? Ул инде икенче никах башкачарак дөресен генә әйткәндә. Ни өчен? Нәрсәс белән башкачарак? Нишләтер ул беренчесе кебек түгел инде, нәрсә дип әйтим инде, ул начаррак дип әйтмим мин аны, кайтышрак дип әйтмим. Әхмәт мине бик ярата иде менә. Ул миңа ике куллап ябышты, без икебез дә олы яшьтә идек, 40-ны тутырган идек, ике куллап ябышты, һәм җибәрмәде инде. Менә бергә яшәдек бит инде 45 ел. Субханалла, 45 ел бергә яшәгәнсез. Бергә яшәдек, Мин аңа шул хәтле нәрсә дип әйтим, тора торып яраттым дияргә була инде. Минем өчен бик зур югалту, мин аны бик сагынам дөресен генә әйткәндә. Без шул бик авыр булды миңа. Мин шул хәсрәттән әле айный алмыйм дөресен генә әйткәндә. Кайчан югалтты? Сентябрьдә аның холкы бик әйбәт иде. Вот, менә инде әйбәт иде инде халкы. Минем туган-туганчалар күп, бөтенесен сыйдыра, бөтенесен кешеләрне бик ярата иде ул. Безнең фатирга һәр кем сыя иде. Киләләр, урнашалар, озаклап яшиләр. Бөтен туганнар ярата, әнкәй ярата. Әхмәтне сөйкемле иде ул. Аны кешеләр ярата иде. Siz de tırıp yarattım diyesiz bit. Başta yaratmışık ki yaşadığınız. Yok, yaratmışa түгел инде. Yaratmışa түгел. Ул миңа әлбәттә ошады инде, ошады, сездә юк. Ошады. Ул бит яши мәхәббәт үзгәрә бит. Ул ниндидер бар тирәнрәк хискә әйләнә. Ниндидер аңа инде башка төсмерләр кушыла. Ничектер хөрмәт, ниндидер. Мин алай дип әйтмәс идем. Ул менә ул яшьтә инде мәхәббәт хисе дип әйтү дөрес тә түгелдер, чөнки дөресен генә әйткәндә якын дуслык ул. Менә ул хиснең исеме дөресрәге ул улгайган кешеләрдә ул якын дуслык. Менә алар дус булсалар, аларны әйтергә була инде, булар бер-берсен ярата дип. Икебез дә берлектә эшлибез, икебез дә әдәбиятта, ул шигырь яза, мин проза язам. Мин бөтен яза торган әйберемне аңа сөйләп бетерә идем башта. Ул аны тыңлый иде, аннары үзенең фикерен әйтә иде, менә бу уңышлы, менә бу уңышлы түгел. Моны булайрак итәргә кирәк дип киңәшләрен әйтә иде, үзенең шигырьләрен язгач та миңа укыта иде. Мин аңа шулай ук әйтә идем, менә син булайрак дип, ул мине тыңлый иде. Безнең иҗади дуслык бик көчле иде. Иҗади дуслык дисәң инде, ул иҗади дуслык бер үк әсәрне язу турында сүз барырга мөмкин. Ләкин безнең һәрбер үзенекен яза. Дуслык безнең көчле иде. Ул зур бәхет ул. Бер семьяда менә эшең уртак булу. Эшнең дә нинди бит әле? Шигырь. Әлбәттә. Бик мин рәсемдә күрәм, бик тә күп кырлы талантлы шәхес Әхмәт Рәшит. Ул бит әле тормыш иптәшең генә түгел, ул бит әле әдәбиятка да, җәмгыятькә дә билгеле кеше. Ул сезнең өчен генә югалту түгел, әдәбият өчен дә зур югалту. Сез бергәләшеп тагын бер ул үстердегез, шулаймы? Шулай. Икенче улыгыз кайда? Янышагыздамы? Ул монда Казанда, минем янда. Ул нәрсә белән шөгыльләнә? Ул программист инде, хәзер бөтен кеше программист. Нидә университетта бетерде шул юнәлештә. Программист юнәлешендә, шулаймы? Менә мин студияда иң беренче күзем төшкәне менә шушы портрет булды. Сезгә ничә яшь монда? Менә бу портретның тарихын сөйләгез әле. Тарихы бар аның. Ул безнең татарның бар иде, шунда бер үзенчәлекле дип әйтим мин. Рәссамы. Ул бик күзгә ташланмый иде. Менә минем ул күңелемдә ничектер бер нәрсә дип әйтим, бер кызгану хисе калдырган шәхес иде. Ул бик сәләтле иде, ләкин үзе менә алга этәрә торган түгел. Артык тыйнак иде.
талантлы кеше тыйнак булырга тиеш түгел, минемчә. Талантлы кеше үзенең әсәрләрен ярып, этәреп барырга тиеш. Шул кирәк иде аңа, ләкин ул аңа җитмиде. Кем турында сөйләшәбез? Исеме кем? Ирод Зарипов. Ага. Ирод Зарипов. Шуннан ул аны ясаган. Ул аны миңа әйтеп тормады. Миннән фотосын сорадым икән, юк микән, мин андый фотом барын хәтерләмим дә. Ул мондый портретларны бик күп язучыларның рәсеменнән ясады. Аның күргәзмәсе булды Тукай музеенда монда. Шул күргәзмәне без җыелышып килдек карарга. Һәм шул күзгә ташлана. Ул менә кешенең тышкы кыяфәтен түгел, эшен нинди икән менә, нинди күзаллый ул бу кешене, шәхес, ул нинди шәхес. Аның ичке дөньясын күзаллый торган кеше иде ул. Мин бәлки булай караганда мин булай булып күренми дә торганмындыр. Чөнки ул бит гаҗәп менә карап торсаң, ул миндә кебек. Мин түгел кебек. Ни өчен дигәндә, менә көндәлек аралашканда, кара-каршы сөйләшкәндә без бит төрле вакытларга игътибар итәбез. Ничек әйтә, ничек карый. Монда ул аның ичке дөньясында, даими менә ичке дөньясында анда төп сыйфат нинди? Менә шуны күрә торган кеше иде ул, гаҗәп кеше иде ул. Менә сез әйтәсез, миндә түгел кебек дип әйтәсез. Менә миңа оператор әйтәле монда. Менә карасаң, менә бер күз ташлаганда игезәкләр утырган кебек, ике бер төрле кеше утырган кебек дип әйтәләр. Әллә ни аерма күрми. Хәтта мин дә аерма күрмим чыннан да. Ләкин берәй-бер күрәм, шундый нидер бер менә кырыслык дип әйтимме, шундый менә җинаклык, бер педантлык сизелә менә бу фотода. Карагач. Хылкыгыз сезнең шуннан да шундыйдыр. Усалмысыз? Төрле бик усал дип булгалай торгандыр, әйткәннәре бар, ни дип. Каты әйтәсең, телең бик ни дип ачы дип тә әйтәләр кайчакта. Андай әйтүчеләр бар. Үзең бит аны бәяләү кыен, белмисең бит. Әлбәттә шулай. Гомумән алганда, сез үзегезнең язмышыгыздан канәгатьме? Әгәр дә менә кире язу мөмкинлеге булса, сез бит язучы, башка төрле итеп язар идегезме? Кайсы бүлекләрне үзгәртер идегез? Язмышнымы? Бер нәрсәсен дә үзгәртмәс идем. Чөнки ул бит әле язмыш бәйле ил язмышына. Менә мин тарихта мин берлек карыйм да артыма, әбиемнең тормышын, әнкәйнең тормышын карыйм. Алардан алда булган буыннарның тормышын карыйм. Мин беренче кеше алар арасыннан менә шундый бәхеткә ирешкән дип әйтергә кирәк. Югары дәрәҗәләргә ирешкән, шулай бит. Бәхеткә ирешкән дип әйтергә кирәк. Ул бәхет әлбәттә мин ялгызым гына ирешкән түгел, ил белән ирешелде, ил халкы рәхәт яшәде. Мин гомерем эчендә авыр сугышлар булмады. Инде шул хәтта күп халык кырылган авыр ачлыкны мин бер яшь чагында, бала чакта гына күрдем. 46-нчы елны булды ул. Шуннан соң инде андай хәлләр булмады. Менә ил имин булды. Бу зур нәрсә. Менә гасыр буена артка борылып карасаң, 20-нчы гасыр нәрсә белән данлыклы? Ул тоташ ыгы-зыгыдан, сугышлардан, рушлардан, террордан торган. Анда фаҗигалар күп булган. Менә без ул гасырның ахырында яшәп калган кешеләр андай беренче буын андай афәтләрдән азат булды. Мин бик бәхетле яшәдем. Мин уйлыйм, бәхетле. Анда тормышта, шәхси тормышта әлбәттә була кайгы, хәсрәт, ансыз булмый. Һәркемнең өстенә килә хәсрәте дә, бәла казасы да. Ләкин булай чагыштырып караганда, әлбәттә минем язмышым бик бәхетле булды. Бәхетле тормыш кичердем мин. Иң зур югалтуыгыз шушы Әхмәт абыйны югалтуыгызны әйтәсезме? Иң зур дип әйтеп булмый, чөнки күп үлем җитемнәр кичерәсең бит инде. Мин өлкән кеше дигәндә, ул әткәйнең үлеме, әнкәйнең үлеме, алар аннан җиңелрәк кичерелде дип әйтеп булмый. Әлбәттә. Күп
Күп яшәсәң, күп кайгы хәсрәт кичерәсең, ул табигый. Әткәй үлгәч, минем бөтен дөньям җимерелгән кебек булган иде. Мин шәһәрдә эшлидем ул вакытта. Шунда миңа Шәүкәт Галиев әйтте. Мин әлбәттә студент чорындагы, ну яшьли әле студент чорындагы түгел инде, балам әле генә бала туган иде. Кыш көнне әткәй үлде, дөнья җимерелде. Мин баланы ничә айлык булганы, 5 айлык баланы калдырып киттем әткәйне күмәргә. Шунда миңа Шәүкәт Галиев әйтте, һәркемнең башына килә диде. Ул беренче мәртәбә менә миңа килгән олы хәсрәт иде. Аны әйтеп булмый, аларны чагыштырып булмый. Әнкәйгезне югалтканда сезгә ничә яшь иде? Әнкәй безнең әле яшәде ул әнкәй безнең менә минем яшькә кадәр яшәде, 86-га кадәр яшәде. Ул ничә яшькә кадәр яшәсә дә, ул барыбер кадерле бит инде бик авыр кичердем әнкәйнең үлемендә. Бик кадерле бит инде. Ул килә, ул тормыш та теге шын бәхетле вакытлар, чырлар дип әйтик инде, айлар, еллар озак булмый ул. Тоташ бәхет диңгезендә генә яшәп бетергән кешене күз алдына китереп булмый. Төрле Кайгы хәсрәт һәркемгә килә. Инде балалар исән сау булсын, олы кеше ул барбыр фанилыкта үз кануны, ул табигатьнең кануны, ул аны берничә дә үзгәртеп булмый. Менә яшьләр исән сау булсын, балалар исән сау булсын, иң мөһиме шулай. Әлбәттә, сез әле мин теге әйтмим, инде яшы җиткән дип, инде авыручылар да бар. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә үзе беләдер. Мин нәрсә әйтәсем килә? Шушы 86 яшьтә әле сезнең яңа китабыгыз табадан төшергә тора. Бәхет бит ул чыннан да. Ой, бик зур бәхет. Мин ансыз яши алмыйм икән. Минем бит менә әле минем бит менә 2020 елның ахырында, декабрьдә менә соңгы көннәрдә чыкты минем каямында урысча китабы менә Вкус. Арыштан китабының русчасы чыкты. Үзегез тәрҗемә иттегезме? Романын үзем тәрҗемә иттем. Анда башка әсәрләр дә бар. Романын үзем тәрҗемә иттем. Шушы Арыштан романын үзегез тәрҗемә иттегез. Үзем тәрҗемә иттем. Менә оннан алда чыгарганым Кызылгөл романын. Менә бу ел китабы дип табылган китап шушымы инде бу? Ел китабы дип табылды. Бу ничәнче елның ел китабы дип табылды? Ой, мин аны оныттым инде ничәнче ел икәнен дә. 15 диелгән монда. Шулайдыр, 15нче ел дигән. Менә бу икенчесе. Өченчесен менә хәзер өстәлемдә тәрҗемә итәргә алындым, тотындым. Бу Сандугачның күз яше булсын романым минем. Субханалла, игътибар итегез, хөрмәтле дуслар. Тамашачыларга мөрәҗәгать иттем. 86 яшьтә безнең Мәдинә Маликова һәм инде бүгенге көндә тәрҗемә эше белән шөгыльләнә, әсәрләрен тәрҗемә итә. Бу бит чыннан да зур хезмәт таләп итә торган. Ул бит әле күп укырга кирәк. Сүзләрен дә бит кинәт кенә бит әле тәрҗемәсен таба булмый. Җиңел түгел. Яңадан язасың. Яңадан язасың. Чөнки телләр төрле семьядан бит инде. Телләр ерак бер-берсеннән. Шулай. Төрки телләр белән славян телләре икесе аермасы зур. Аермасы зур. Шуңа күрә яңадан язарга туры килә. Романны. Хәзер нинди роман өстендә эшлисез? Мин роман язмыйм инде, менә шул тәрҗемә эше белән шөгыльләнәм. Хәзер менә минем шыга китабым менә рәссам миңа шалтыратты бит инде, аңкышлыгын эшли ул. Менә ул чыгачак ул китап. Бу яшь үсмерләр өчен. Язгысулар дидегезме? Карсылар. Карсылар дип аталмый ул, атала Чәчкә балы дип. Чәчкә балы дигән повестем бар минем. Ул повестны нишләптер укытучылар, нишләптер дип соңыннан аңлашылды, мин нишләп икәне. Мин аны башта һич тә алай булыр дип уйламаган идем. Аны күтәреп алдылар укытучылар, мәктәп укытучылары. Мәктәптә аны дәрс нигә программага кертергә кирәк дип сүз кузгаттылар. Шуннан ул кирәк булып чыкты инде. Шуннан мин Чәчкә балы повестен аерым чыгарырга булдым. Бул китап менә хәзер анда теге Жмак балалар дигән пьесаларда язам. Язган идем инде, хәзер язмыйм инде.
пьесаларым бар минем. Менә шунда Жмах балалар дигән пьесаны ике хикәя белән, Карсулары, Көндәшләр дигән хикәяләр белән кичкенәрәк кенә китап чыга. Менә Шулысы менә тиздән тагын нәшриятта Шешкә балы. Шешкә балы дигән татар әдәбиятына тагын бер китап өстәләчәк. Шуңа күрә инде укыйсы килә ул китапны, Алла бирсә укырга насыйп булсын. Уңышлар телибез сезгә, Мәдинә ханым. Чөнки зур хезмәт бүгенге көнгә кадәр әле сез туктамый, каләмегез туктап тормый, эшлисез, язасыз. Аллаһ Тәгалә сәламәтлек бирсен сезгә. Аллаһ Тәгалә сезгә зиһен камиллеге бирсен. Амин, амин, шулай булсын. Шулай булсын, әйе. Инде тамашачыларыбызга нинди сүзләр әйтер идегез? Минем әйтергә килгән, мин беренче чиратта әйтер идем, рәхмәт сиңа укучым татар халкына гомумән рәхмәт әйтмәкче булам мин. Китап укучылар алар татар халкының бер өлеше, бик әйбәт, теге белемле, укымышлы, матурлыкны ярата торган өлеше. Бана бөтен милләткә рәхмәт әйтергә кирәк, андый шундый булу өчен. Мин халкымның шундый булуы белән бик бәхетле, дөресен генә әйткәндә. Вот, шуны әйтмәкче булам, шушы сыйфатларын халкым югалтмасын иде бер кайчанда. Нинди авырлыклар кичергән, нинди хәлләр үткән аның башыннан, ул китапны һәр вакыт яраткан. Китапка халкымның мәхәббәте кимемәсен иде. Шулай Шул. Ул аңа тормышын аның ул китап җиңеләйтә. Ул аңа юаныч та бирә, ул аңа акыл да бирә, сабак та бирә. Китап ул әхлак сагында тора һәр вакыт. Әдәбият бит ул чын әдәбият әхлак сагында тора, ул әхлакны яклый. Әхлаксыз әдәбият була алмый. Ул бөтен дөнья әдәбияты өчен уртак сыйфат. Шын әдәбият, карагыз, уйлап карагыз, исемдә бит бездә татарда әдәбиятның исеме ничек? Әдәбият матур бит. Матур әдәбият бит. Шын китап, кызык китап бит. Ничек нинди матур сүзләр белән әйтә, халык атаган, халык телендә ул ничек? Кызык китап, матур әдәбият. Алай дип әйткән җир бар микән тагын? Аның телендә дә шагыла. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт фикерләрегез өчен, рәхмәт шул күңел түрендәге серләрегез белән ортаклашканыгыз өчен. Тамашачыларыбызга да бүгенге тапшыруыбыз шагандыр дип уйлыйм. Чыннан да матур әдәбиятны укып, матур хисләр белән, матур теләкләр, уй-хыяллар белән яшәргә язсын. Һәммәбезгә дә иншалла. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, рәхмәт сезгә. Бүгенге кичне безнең белән булган өчен, сезгә рәхмәт вакыт табып килгәнегез өчен, Мәдинә ханым, очрашулар насыйп булсын. Әйне без сезнең белән мөхтәрәм тамашачыларыбыз тагын бер атнадан очрашырбыз. Исән сау булыйк.